Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Грипптан ничек сакланырга Яршаулда вакцинация кампаниясы старт алды. Бу хакта тулырак Лилия Гатина сюжетында. Күренешләргә орын караңгы сәхнәдә бара, артистлар уены күләгә шәүләләр ярдәмендә көчәйтелә. Чаллы Татар драма театрында яңа спектакльнең репетицияләре башланды. Чаллыда гриппка каршы прививка кампаниясы башланды. Татарстанга өлкәннәр һәм балалар өчен вакциналар кайтарылган инде. Грипптан прививканы кайчан ясатырга мөмкин, Лилия Гатина ачыклады. Яңа уку елы башлану белән грипп сезоны да якынлаша. Димәк, бу авырдан саклану чараларын алдан уйларга кирәк. Медикларның сүзләренә караганда, грипптан вакцина ясау өчен сентябрь-октябрь айлары уңайлы вакыт дип санала. Чөнки кеше иммунитеты 2 атнадан алып 4 атнага кадәр формалаша. Татарстанга гриппка каршы вакциналар инде кайтартылган. Балалар өчен 300 мең һәм олылар өчен 600 меңгә якын доза. Вакцинации обязательно подлежат люди, часто болеющие респираторными вирусными инфекциями. Беременные обязательно подлежат вакцинации. Для беременных у нас вакцина поступила без консервантов, то есть для них менее такая опасная. Ну и, конечно, дети. Гриппка каршы вакцинаны авыруның кискен чорында ясатырга ярамый. Шулай ук ул тавык аксымына аллергия булган кешеләргә дә тәкъдим ителми. Теләге булган һәркем прививканы яшәү урыны буенча поликлиникада бушлай ясатырга мөмкин. Урысча әйтмешли, надеемся инде на лучшее шул. Ясыйбыз инде ничектер алай, булай. Белмим инде нык чирләгән алай юк инде ятып прямо. Файдасы булар дип уйлыйм. Вакцинацию от гриппа я не делаю, и семью и сама защищаюсь. Лук, чеснок практически каждый день. Лимон, имбирь и все. А почему не делаете? В принципе, не болею, слава богу. Гриппка каршы прививканы ясатыргамы юкмы һәркем үзе хәл итә. Табиблар вирус төренең ел сайын үзгәреп тору турында да кисәтә. Грипп һәм кискен сулыш юллары авырулары йогышлы чирләр арасында беренче урынны алып тора. Шуңа күрә сәламәтлеккә игътибарлы булу мөһим. Авырмаса өчен сәламәтлекне саклауның гади ысуллары турында да онытмаска кирәк. Әйтик, табиблар кулларны еш юарга һәм бүлмәләрне җилләтергә киңәш итә. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Россия президенты медицина хезмәткәрләре өчен айлык өстәмә түләүләр билгеләргә күрсәтмә бирде. Тәкъдимнәр 2019 елның 1 ноябрена кадәр тапшырылырга тиеш. Бу үзгәреш беренче медик-санитар ярдәм күрсәтүче оешмалардагы медицина хезмәткәрләренә кагыла. Шулай ук 1 октябрьгә кадәр министрлар кабинеты яшь белгеч һәм табиб остаз төшенчәләрен закон нигезендә раслауны тәкъдим итәргә тиеш булачак. Бу медицина югары уку йортларын тәмамлаучылар дәүләт һәм муниципаль медицина учреждениеләрендә 3 ел дәвамында тәҗрибәле белгечләр контролендә эшли алсын өчен башкарыла. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Түләүсез социаль хезмәткәрләр ярдәме демография милли ил күләм проекты кысаларында 11 шәһәрдәшебезгә шундый хезмәт күрсәтелә башлаячак. Әлеге проект социаль ярдәмгә мохтаҗ пенсионер һәм инвалидларга әлеге хезмәтне бушлай, түләүле яки өлешчә түләү шарты белән күрсәтү мөмкинлеге бирә. Суммасы җан башына туры килгән уртача керемгә бәйле. Хезмәт күрсәтүдән файдалану өчен мохтаҗларга яки ышанычлы затларга, ышаныч халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенә гариза белән мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бердәм дәүләт имтиханын вакытында бирә алмаучылар өчен сынау башланды. 3 сентябрьдә мәктәп укучылары рус теленнән имтихан бирсә, 6 сентябрьдә математикадан сынау тапшырачак. Шалдан бары тик бер укучы имтихан бирү Казанда оештырыла. Узган елгы чыгарылыш укучылары һәм аттестат алып та күрсәткечләрен яхшыртырга омтылучылар бу көннәрдә бердәм дәүләт имтиханын бирә алмый. Чаллы Татар драма театрында «Мирас угы» дип исемләнгән яңа спектакльнең репетицияләре башланды. Ул мирасны саклау, тарихыбызны белү темасына багышлана. Күбрәк яшь буынга адреслана, репетицияләрнең берсендә Лейсен Ханов булып кайтты. Принеси мне мой бубен, а стрелу. Пусть соберут все артефакты,
а потом принесешь и стрелу. Күренешләр ярым караңгы сәхнәдә бара. Артистлар уены күләгә шәүләләр хәрәкәте ут бизәлеше белән көчәйтелә. Бу спектакльне башка тамашалардан айырып торачак та инде. Төп геройны уйныйм инде мин, Рома исемле. Ул спектакльгә килгәндә ул музейда үтә. Иң башында артефактлар эзлиләр инде алар. Бу спектакль нәрсәсе белән кызыклы, шәүлә белән уйныйбыз без. Теге обыденный түгел. Спектакльне сәхнәгә театр артистлары Чулпан Садыкова һәм Энҗе Шихапова куя. Аларның режиссер ролендә беренче генә сынаулары түгел. Һәр тамашалары нинди дә булса үзенчәлеккә ия була. Бу юлы да шулай. Безнең татар мультфильмы «Мирасуга» дигән мультфильм чыгарды бит инде, сериал кебек. Һәм без шуңа нигезләнеп, менә безнең сәхнәдә спектакль куярга булдык. Нәрсәсе белән кызыклы булырга мөмкин ул безнең балаларыбызга? Беренчедән бу мажара, приключение балаларга ул жанр бик кызыклы дип саныйбыз. Булачак спектакльдә шәүләләр белән күп эшлибез, яңа кызыклы формалар табабыз. Елабуганың чертовы городище, Булгар безнең, Зеландларны безнең Кремльне саклап калган, су аналарын, менә шундый исторический факторларны җыеп, менә шушындый матур гына спектакль дип, менә приключение ашап. Спектакль ике телдә, татар һәм рус телләрендә булачак. Ул балаларга йөз тотып эшләнә, ләкин өлкәннәр өчен дә кызыклы булырга тиеш. Спектакльне сәхнәгә куйда театр коллективы тулысынча диярлек катнаша. Лесенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Экспо Кама күргәзмә үзәгендә яшел атна, көз. Кама Оръягы фермеры 2019 бөтен Россия күргәзмә ярминкәсе ачылды. Анда җиләк җимеш агачлары, декоратив культуралар, орлык һәм бакча өчен кирәк башка бик күп кирәк ярак алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмә бер мәйданчыкка питомникларны һәм фермер хуҗалыкларын җыйган. Елдан-ел бу проект популярлаша бара. Быел 3 павильонда 70-тән артык экспозиция урын алган. У нас все низкорослые северных зон. Яблони, вишни, груши, сливы, малина. Антоновка краснобочка. Вот богатырь, хранится до Дня Победы. Вот есть сорт свежесть. Плоды хранятся от урожая до урожая. Күргәзмә бойлыгы һәм күп төрлелеге белән таң калдыра. Бирдә җимеш агачлары, чүлмәкләрдә үсентеләр, чәчәкләрнең төрле төрләре, җиләкләр, декоратив культуралар һәм башкалар тәкъдим ителә. Много саженцев выращено в лаборатории, в наш местный Удмуртский институт исследования, который не поражается и не болеет. Есть малина ремонтантная, прямо с ягодами, оранжевое чудо. Ярминкә программасына 6 сентябрьдә Минзәлә татар дәүләт драма театры спектаклен бушлай карауда кертелгән. Бирдә шулай ук мичтә пешкән камыр ашларын татып карау мөмкинлеге дә бар. Күргәзмә 8 сентябрьгәчә дәвам итәчәк. Буңга менә мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Продаются земельные участки от 1 миллиона 100 тысяч рублей в поселке Тарловка, берег Камы, Сосновый Бор. Каждому покупателю сертификат на обустройство дома в подарок. Рустикс Детейлинг, наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 001.